Бу Кузай авылының Совет урамы 50-нче йорт ишек алды. Әле бер ай элек монда кирерлек тә булмый. Шыкыр өстендә шыкыр иде диләр. Хәзер асфальт юл салганнар, җәяүле сукмагы да бар. Безнең урам шәһәрнекеннән ким түгел дип сөенә биредә яшәүчеләр. Бик матур айды хәзер. Юллар да, чәчәкләрдә утыртып, детский площадкалар. Хәзер балаларга уйнарга урын да бар. Элек шу баскан иде инде. Мне 80, я здесь живу. Миңа 80 яшь, 50 елдан артык монда яшим. Ремонт бер вакытта да булмады. Шул кадәр яхшы итеп ясадылар. Хәзер утырырга уңайлы эскәмияләр дә бар. Бу авылда бер юлы эш ишек алдын төзекләндергәннәр. Күп катлы йортларны узган гасырның 80-нче елларында төзиләр. Совет чорыннан калган отынгычлар 40 ел хезмәт итә. Кечкенә чакта әле уйнарга ком алып киләләр иде. Аннан ул да бетте. Балаларга уйнарга урын юк иде. Бездә балачага күп бит. Красоту какую делали нам сейчас. Карагыз әле нинди матурлык булдырдылар бит. Хәзер кишләрен йөреп кайтырга җәяүле сукмагы да бар. Нормально, хорошо. Кузайкин существует больше 300 лет. Авылыбызның инде 300 еллык тарихы бар. Бу эш йортта да 40 елдан артык ремонт булмады. Айруча ишек аллары начар хәлдә иде. Район башкарма комитетына да мөрәҗәгать иттек. Безне быел ниһаять программага керттеләр. Һәр эшне халык белән киңәшләшеп башкарганнар. Безнең ишек алды программасының кагыйдәләре шундый. Өлкәннәр кер-эләргә урын, игъланнар тактасы сораган. Баштан безнең белән килеп сөйләштеләр, монда проектчылар килделәр. Алар нәрсә, ничек эшләргә, нитергә дип. Безнең элек монда асфальтлар да юк иде, бер нәрсә, тротуарлар да юк иде. Детский площадка юк иде. Билье бойлар менә ясап нитеп куйдылар. Җыр бию уеннар балалар өчен мастер-класслар һәм һәркемгә тәмле пылау. Төзелеш тәмамлануны биредә шулай бәйрәм итәләр. Бәйрәм рухы оештырырга дип килдек. Балалар, кешеләр өйдә ятмасыннар, җәй көне мастер-класслар белән шөгыльләнсеннәр, развивация итсеннәр дип, шундый максат белән килдек бу авылга. Мондый бәйрәм Әлмәтнең 78 ишек алдында узачак. Быел шуның кадәр йорт тирәсе яңартылачак. Яртысында инде эшләр тәмамланган. Әлмәт районыннан Филүзә Хәмидуллина, Эрик Хәбибуллин, Яңа Гасыр каналы.